Кичә Байлар сабасының сәләтле балалар мәктәбендә заманча инициативалы укытучыларның 12-2024 форумы башланып китте. Форумны оештыручылар кунакларны иртәнге якта ук каршы алды. Катнашучылар үзләренә презентация ясап, якыннан танышканнан соң чараның тантаналы ачылышы булды. Анда район башлыгы Рәис Миннеханов та катнашты. Наше будущее в ваших руках, потому что номер один – это дети. Есть дети, есть населенный пункт, есть страна. Но ожидаемое и будущее зависит, как мы воспитаем этих детей и к чему мы это научим их. И вы уже знаете, у нас в республике объявлено год науки и высокие технологии. Мы в действительности должны быть всегда лидерами и первыми. А без учителей это никогда не будет. И в один день это мы никак не сделаем. Алга таба заманча мәктәптә дәресләр үткәрүнең интерактив проблемалары темасына Мәскәү дәүләт университеты профессоры, Рәсәйнең данлыклы педагог-психологы Вячеслав Букатов белән укулар үтте. Ораторлык осталыгы һәм халык алдында чыгыш ясау буенча мастер-классны Татарстан Республикасының атказанган артисты Фәнис Җиһанша уздырды. Текст белән эшләүне ничек кызыклырак итәргә дигән сорауга җавапны укытучы, методист, педагогика магистры, халыкара онлайн дәрес бирүче, дәреслекләр авторы Антон Гин белән эзләделәр. Форум фикер алышу, тәҗрибә уртаклашу, профессиональ ял итү квизы, мастер-класс, заманча дәресләр күрсәтү белән әле бүген дә дәвам итте. Аннан әзерләнгән репортажны без сезгә киләсе программабызда тәкъдим итәрбез.